Сәлем дуслар! Сиздермидә җәйнең уртасы якынлашып килә. Әлегә кызу кояш безне әллә ни сөендермәсә дә, без кәефебезне төшермичә татар шоу-бизнесының ни белән яшәвен ачыклыйк. Исәнмесез, эфирда шоу-биз. Без башлыйбыз. Иркә баласын кем белән тапкан? Эльвинаның бизнесына кем зыян салган? Гөлназ Сираева ни өчен кабат укырга кергән? Һәм Филүс Каһировның улына ничә яшь тулган? ТМТV каналында зур шау-шу кузгаткан буйдак кем булып чыккан? Әйдәгез, бергәләп ачыклыйк. 3 июль көнне 19 сәгать 40 минутта Иркә 3нче тапкыр әни булды. Җырчы Кабат Җиһанга бик шибәр кыз бала бүләк итте. 3 кило да 53 сантиметрлы сабый Казанның 1нче номерлы балалар тудыру йортында дөньяга килде. Нарасыйга Сөембикә дип исем бирергә уйлыйлар. Исемне кычыкка әтисе Артур сайлаган. Сүз уңаеннан Артур бала табу вакытында тормыш чәчкәсенең янәшәсендә булган. Хәзер исә бәхетле гаилә бала табу йортыннан өйләренә кайтканнар. Без ТМТV коллективы Шабакаевлар гаиләсен чын күңелебездән котлыйбыз. Кызларыгызны муллыкта, мәхәббәттә, тигезлектә үстерегез. Балаларыгыз сезгә бәхет кенә китерсен. Эльвинаның балалар өчен агентлык ачканы күпләр ишетеп белгәндер. Ни белән генә шөгыльләнмәде алар анда. Эльвина моңа үзе дә канатланып сөенеп йөрде. Тик соңгы вакытта Эльвинаның бизнесы ябылган. Җырчы үзе бизнесның ябылуын кыйммәтле аренда белән аңлата. Көн саен үсеп торган аренда бәяләре мине күченергә мәҗбүр итте. Әлегәчә эшем өчен уңайлы урын тапмадым дип белдерә җырчы. Cool.
Гөлназ Сираева шушы көннәрдә кабат кулына диплом алган, сөйләм культурасы серләренә төшенгән җырчы. Хәтта укып бетереп имтихан биргәндә төркемнәрендә иң уңышлы чыгыш ясаучы итеп тә танылган. Без исә Сираеваны тагын бер башка үсеп китү белән котлыйбыз. Афәрин, Гөлназ, булганнан бар да була. Кірме, минем түшләремә, газаплама, төшеп исләремә, өннәремдә, синнән качсам да мин, син табасың мине түшләремдә. Шушы көннәрдә йылдызлы әти-әниләр үзләренең сабыйларының туган көннәрен билгеләп үтә. Фирус Кахировның улы Айдарга 1 яшь, ә Алина Шәрипҗанованың өлкән улы Әмиргә 2 яшь тулган. Җырчылар әлеге вакыйгага бик нык сөенеп, туган көн фотоларын Instagram шилтәренә элеп тә куйган. Тамшылары тәрәзәмә ширетеп китсәләр, яннарыңа бүген очар идем, ул бит сине көтә дисәләр, яннарыңа бүген очар идем, ул бит сине көтә дисәләр. ТМТV каналының интернет аккаунтларында шактый шау-шу куптарган Буйдак проекты ниһаять барлык серләрен ачты. Эстрадыбызның буйдагы таныш түгел кыз белән күп катлы йортның түбәсендә тәүге тапкыр күреште. Моннан нәрсә килеп чыкканын әйдәгез бергәләп ачыклыйк. Күптән түгел интернет шелтәрләрдә ТМТV телеканалы холостяк тапшыруының татарча аналогын үткәрә дигән мәгълүмат пайда булды. Конкурста катнашырга теләк белдерүче кызлар үзләренең матур итеп төшкән фотографияларын TMTV онлайн яисә TMTV холостяк хэштеги белән билгеләп куярга тиеш булдылар. Режиссер шуларның иң матурын сайлап алды һәм нәтиҗәдә әлеге кыз безнең буйдак егетебез белән Казанның иң матур романтик түбәләренең берсендә бүген очрашачак.
Хәерле кичләр, тагын бер мәртәбә менә минем бер сорау туды. Лира исеме безнең Татарстанда бик таралмаган нәрсә аңлата ул? Нинди исем ул? Бик матур исем. Ул инде древнегреческий инструмент, вдохновляет кешене. Шуңа бирәк лира дигән кушкан кызларга, бу кызлар була инде музыкаль, сәләтле, була инде. Лира исемен еще минең әниемнең исеме Лида. Шуңа охшашрак дип эзләп тапкан инде лира исемен. Мин һаман сез дип эндәшәм, син дип эндәшергә ярыймы сезгә? Ярый, конечно. Сезгә Сингә яраймы син диергә? Әлбәттә. Ярар. Миңа әйтмәгәннәр иде, соңгы минутка кадәр нинди кыз булачагын сез миңа бик ошадыгыз. Бик мөлаем кыз. Менә кемне көткән идегез минем урында? Гомумән менә шундый сорау бирим әле, канәгатьмесез менә бүген мин килүем белән? Әллә инде миңа чыгып китеп икенче кешене монда җибәргәдер? Мин канәгать, мин сезне беләм. Җырларыгызны ишеткәнем бардыр, но мин әле сезне озакка тапкыр тәмле көрәш программасында күргән. Гүлия Рәхимова белән катнашканыгыз. Бит. Әйе. Сез җиңгәндегез. До конца карап тордык. Һәм уң ягымда басып торучы егет, исеме аның Илнас, фамилиясе Гарипов, Арча районы Хәсән Шәйх авылы егете. Сәлам Илнас. Исәнмесез. Хәерле көннәр. Нәрсә алып килдең? Күрсәт. Мин алып килдем. Менә бу ризыкларны мин Ризыкларны пешерәм инде 5 ел. Әйе, менә монысы минем беренче альбом. Монысы икенче альбом. Һәм ингредиентлары монда артында күренеп тора. Берсендә 16 ингредиент, берсендә 19 аңлашылды. һәм инде ала берсә өченчесен соңра алып килермен, ярый? Әйе. Әзер булгач, Әйе. безгә шул гынамы бүләкләрең? Башка нәрсә юкмы? Минем өчен иң кадерле бүләк шул. Мин сезгә йөрәгемнән бүлеп алып Үзеп, килдем әйе. шушы бүләкләрне. Рәхмәт, рәхмәт Илнас. Лера, тагын бер сорау бирәсе килә. Башкортстанның кайсы якларыннан сез? Мин Уфаның үзеннәнме? Мин Уфаның үзеннән түгел, мин Балташ дигән районның Тушкыр дигән авылыннан. Балташ районы бездә дә бар. Улар Арча районы кырыенда. Әйе, ишеткән бар, Балташ дигән авыл исемнәре күп ул. Мин шул Тушкыр дигән авылда туып үстем. 9 класстан Уфага чыгып киттем, инде укырга кирдем колледжга. Колледжны 3 ел укып бетергәч, укырга кирдем заочный университетка. Университетны теге елны 1 ел элек битердем инде. Шуннан эшләп эшләдем бухгалтер булып. Строительный компанияда инде. Строительный компания. Төзүчүс. Нәрсәләр төзүчүс? Әле безнең отделка безнең, внутренняя отделка. Тышны ремонтлыйсың. Эшне. Эшне. Менә ничек сезгә безнең обстановка, менә бу тудырган Нык матур. безнең стеналар шундый. Абойлар нык матур. Абойлар, менә төнге Казан абойлары инде бу өчен тере безнең Казаныбыз. Үзен дә сугынып тоймыйм. Сезне эчәсегез килсә әйдәгез мисәгә соксалам. Менә бу шампанскийны мин уйлыйм алып куяргадыр дип. Алып куяргадыр. Чөнки мин алкоголь эчемлекләр гомумән эчмим. Мин дә ичмим почти. Рамазан айы ул тормасын реклама булып, шуңа күрә без аны алып куйык шунда аска. Менә Лера рөхсәт итегез сезне менә шундый кичкенә генә сот белән авыз иттерергә. Рәхим итегез. Рәхмәт. До встречи. Очрашу өчен. Очрашу хөрмәтенә. Сез ничек бу проектка ризалыгызны билдегез? Сез бит инде йолдыз, сезнең артан бит инде кызлар йөгрүче күпләрдер инде ул. Күңелегезгә ятканны сайлап күреп алып та булмадымы? Мин гомумән шундый кеше, һәрбер тәкъдимгә мин әйе дип җавап бирергә тырышам. Бу проект миңа үземә кызыклы. Менә күп кеше уйлый инде менә хәзерәк кеше янында күренгән кешеләр ничектер аларның кызлары күп була дип. Гомумән менә әйтим әле телевизор караучыларга да безнең гомумән вакыт юк үзебезнең шәхси тормышка. Без инде берничә бәйрәм үткәреп, бүген иртә белән чыгып киттек яңа клип төшерергә. Менә клипны төшереп бетереп, менә шунда чаба-чаба килдек шушы проектка. Кызлар бәлки күптер дә инде, ләкин вакыт җитеп бетми. Шундый проблема бар бездә. Аңлашылды.
Жырлаудан башка сиз инде эшләр белән, инде һөнәрләр белән кызыксынасыз. Үзем инде бәлки беләсеңдер, бәлки белмисеңдер, әрмән дудугында уйныйм, баянда төрле уен карауларында инде Аша күлләтен битергәнем музыка факультетын. Һәм инде фокуслар белән шөгыльләнәм. Әйдәгез, хәзер берәр фокусыгызны күрсәтәләсезме? Инде бу фокусны күрсәтәм. Сиңа кызык булырмы белмим. Менә бу камералар төшерә алсын шунлар. Әйдәгез. Игътибар белән карап торыгыз. Сезгә бер фокус белән сезне шаккатырга тырышачакмын. Бу шигырьме сез үзегез бәя бирәсез, ярыймы? Ярар. Буларда бер нәрсә юк. Шулаймы? Менә сезнең бүген күлмәгез кып-кызыл, шундый ук менә кызыл төстәге чыгарып карыйм әле. Шундый платок. Тагыфырлы. Югытасыз да хәзер. Ул дөрестән дә чын. Менә шуны алабыз да тутырып куябыз. Игътибар белән карагыз. Анда бер нәрсә дә юк. Монда салып куйдыгызмы кулга? Кулда нәрсә дә юк. Каян өйрәндегез инде сез бу фокусларны? Менә гомумән менә ничектер шаккатыра торган әйберләр, процесслар гомумән җәлеп итә. Рәхмәтегез. Шуңа күрә теге урында гына тик торырга яратмыйм, төрле һөнәрләрне үзләштерәм. Инде бу фокусны өйрәнә башлаган идем мин гади фокуслардан, инде хәзер инде зур фокуслар өйрәнеп халыкка күрсәтеп йөрибез. Менә шулай шаккатырып ошагандыр бит сезгә. Шулай конечно. Лера гомумән Казанга еш киләсезме? Ничек сезгә безнең шәһәр? Мин бүген Казанга икенче тапкыр килдем. Беренче тапкыр килгәнем 12 ел элек инде. Анда мин 12 ел элек. Тамам, 12 ел элек. Әмма ләкин бу килүгә Казан бөтенләй үзгәргән. 12 ел элек сезгә ничә яшь иде? Мин анда 5нче класста укыйдым. 11 яшь инде где-то. Кызларга гомумән яшьләрен сорарга ярамый, шуңа күрә шундый сорау биреп үттем. Әйдәгез, менә мин сезгә шушы форсаттан файдаланып, бүген без ялгышмасам 17нче этажның өстендә. Мондан Казан бик әйбәт күренә. Аның үзәк ягы да һәм инде менә шул Волга ягы да. Әйдәгез, Казанны күрсәтим әле. 12 ел эчендә инде монда бөтен нәрсә дә үзгәреп бетте. Әйдәгез. Хөрмәтле дуслар, менә минем янда буйдак егет белән очрашкан җиңүче кызыбыз, чын татар кызы Лира. Лира, исәнмесез? Менә ишеттем, сез Башкортстан якларыннан ук килгәнсез. Шуның өчен бер сорау борчый, әйтегез әле. Башкортстанда нормаль егетләр юкмы әллә? Бар, ләкин үземә күңелгә ятканны таба алмадым покага. Лира, әйт әле, менә Башкортстанда безнең ТМТВ телеканалын карыйлармы? Ничек белдең син бу конкурс турында? ТМТВ инде ул башында нык билдирекле канал инде ул, нык итеп яратып карыйбыз без аны. Эштән кайткачта ТМТВ каналын кабызып куябыз, йокларга ятканда гына сүндереп куябыз. Зур рәхмәт. Хөрмәтле дуслар, сезнең каршыгызда татар эстрадасының иң шибәр, иң харизмалы һәм иң кызлар ярата торган егетләрнең берсе. Зур рәхмәт. Хәзер Илназ Гарипов белән сөйләшеп алырбыз. Илназ, кичерешләр ничегрәк? Менә синең шундый хәл булганы бармы? Син кыз белән очрашасың, сөйләшәсең, инде төнге Казанга карыйсың да, 3нче кеше килеп чыга да, синең бу очрашуны боза. Менә шундыйрак бүгенге кичерешләр. Рәхмәт сиңа, Ирек. Рәхмәт, Илназ. Илназ, менә синең киемнәреңә игътибар иттем, муенсалар, матур барсы да фэн-шуй буенча. Әйтергә кирәк, чынлыкта да Илназ Гарипов чын артист кеше, барлык эшкә дә ул бик энтузиазм белән карый. Һәм инде менә бер хәл искәрчеп китте. Илназ, заманында бу сыйфатлар бит инде синең кечкенәдән үк килә, шулай бит. Бу харизма, созвездие йолдызлы конкурсында катнашып биргән чаклар Илназ Гарипов җырларга дип чыкты. Һәм инде тамашачыларга әйтәм, менә сәхнә алдында була колонкалар, ул безнең монитор дип атала инде. Җырчылар яхшы ишетсен өчен үзләрен, Илназ чыкты да өстенә аякларын куеп җырлый башлады. Жюри әгъзалары Зилә Сыңгатуллина урыс әйтмеш дип в шоке.
татар эстрадасы бу яңалыкны кабул итәргә әзер түгел иде. Шуның өчен Илназ чыгып калды ул конкурстан. Илназ, әйт әле менә шушы образ белән, шушы яңалыклар белән син кемгә рәхмәтле? Синең кумирың кем? Кемнән карап син шушындай җырлар җырлыйсың, шулай дип киенәсең? Инде татар эстрадасына килгәндә анда теге менә мөкиббән киткән образлар юк, ләкин шундый харизмага менә үрнәк алырлык җырчыларыбыз бик күп. Ул безнең беренчедән Салават абый. Аның харизмасы менә бөтен Татарстанга җитә, әле ташып та чыга. Инде күбрәк урыс эстрадасын карыйм, инде анда гомумән менә җырлар эшләгәндә син минем белән килешерсең. Анда җырның качествосына түгел, җырның җаны бармы, әллә юкмы дигән менә сыйфатка карыйлар. Күбрәк менә шул өлкәдә эшләргә тырышабыз, менә җанлы җырчы булырга тырышабыз. Инде ул теге Салават абый әйткән иде бер вакыт, синең шикелле җырчылар 10 мең дип Татарстанда дип. Шуңа күрә менә шулай эшләп киләбез, шул юлдан тайпылмаска тырышабыз. Инде йолдызлык конкурсын искә төшергәч, менә әлеге дә эфирда тапшыру барышында ул миңа искә төшерде. Үзем дә шакатып куйдым. Инде яратмыйдым конкурсларны, мин һәрбер интервьюда алып әйтеп киләм, мин конкурсларны гомумән яратмыйм, чөнки кемнең начар, кемнең әйбәт җырлаганын бер кеше дә әйтә алмый. Ничек дөрес җырлаганын бер кеше дә әйтә алмый. Шуңа күрә мин инде соңгы конкурста бүтән барып йөрисе булмасын дип. Ул күренде Илназ. Аякларны колонкасына куеп, ләкин йолдызлык конкурсы моңа әзер түгел. Аллага шөкер, мин үземнең ашаякларына кайтып, ул вакытта аша педагог көллиятендә укыган вакытлар үземнең укуымны дәвам иттем, матур гына итеп. Конкурсларга йөрмәдем. Илназ, инде белгәнемчә синең артык теге җитди кызлар белән бик күп йөргәнең дә юк бугай, ләкин менә шул берсе хәтердә син элегрәк бер кыз белән чуалып алган идең, йөреп алган идең менә җитди. Ул синең инде клипларыңда да чыгыш ясады, күп кенә фотографияларда аны күрергә туры килде. Мин инде хәтта Илназның туеннан инде костюмнар, галстуклар, бабочкалар тагырга микән дип уйлап борчыла да башлаган идем, ләкин шул вакытта менә матур вакыйга бетеп китте. Ни өчен, Илназ? Ирек менә ашай тор. Бу кыз белән без әле дә аралашабыз, әле дә җылы мөнәсәбәтләрдә. Минем дөрестән дә вакыт җитми, шабабыз, тегендә шабабыз, монда шабабыз, менә шул шабу турында инде җырда яздык, шабабыз вакыт җитми имеш дигән. Инде менә әзрәк кенә тынычланып, үземнең шәхси тормышка игътибар итәсе иде. Шушы елларда, алдагы мизгилләрдә дип әйтәсе килә. Бәлки кушылып та куербыз, бәлки өйләнеп та куермын икенче кызларга, ансы инде Ходай күрсәтер. Рәхмәт Илназ, инде мин моны шакыру итеп кабул иттем. Безне видеокамераларга төшереп алдылар һәм Алла бирсә мин чынлап та киләчәкмен синең туеңа. Һәм инде зур рәхмәт әңгәмә өчен, Илназ. Котырып шат идем сине күрүемә. Шул рәвешле шоу-биз ахырына якынлашты. Безне телевизордан гына карап калмыйча, социаль ширкәтләрдә дә безгә кушылыгыз. ВКонтакте официаль төркемебез Instagram аккаунтыбызда сезнең өчен. Әлегә сау булашык. Бер атнадан күрешербез. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.